Сәлем. Безне тыңлаучылар, караучылар, һәр вакыттагыча кабатлап әйтәбез, театр дөньясына битараф булмаучылар. Гадил, Райхан, сәлем. Камал. FM. Фикер мәйданы. Беренчедән, ихластан котлыйбыз җиңүегез белән. Зур рәхмәт. Әйдә номинацияны үзең әйт. Нинди җиңү булды ул? Без аңламыйча да калдык, чөнки шул тиз генә яшен яктылыгы кебек булды да үтте. Әйе, без аны үзебез дә аңламыйча калдык. Бер көнне Мәскәүгә бардык та кайттык, ләкин шушы премия турында күбрәк сөйләп үтәсем килә. Бу премия безнең Зәңгәршәл спектакленә тапшырылды. О, ниһаять. Әйе, ул 11-нче Халыкара Добровидение халык җырлары фестиваленең гала концерты булды. Бу инде Кремль сараенда безнең Кызыл башкалабыз Мәскәү шәһәренең иң төп концертлар залында. Анда безнең халыкларның менә әйдәп баручы фольклор ансамбльләре дисеңме. Менә иң яхшы солистлар анда ул көнне җыелдылар, без беренче рәттә утырдык. Татарча җырладылармы? Юк, татарча бийделәр. Аты булса да. Татар җыры өчен без алдык. Без инде беренче рәттә утырдык. Анда шундый мәртәбәле зур кунаклар арасында һәм безнең исемне, безнең спектакль, безнең театр, безнең исемен әйткәч, инде без Димәк, спектакльбез җиңү яулаган булып чыгам. Спектакльбез җиңү яулаган булып чыга. Без Ришат белән безгә Специалистлар буларак, төп геройлар. Анда безнең бөтен Кремль сарае залына безнең менә спектакльнең видео язмасы булды. Аның өчен без үзебезнең Гөлназыбызга рәхмәт әйтик инде. Үзек күрсәттеләр. Үзек Кайсы күрсәттеләр. өлешен? Менә соңгы тапкыр уйнадык Зәңгәршәл. Анда сезнең теге ике кызны әйләндерүегез дә зур итеп күренде. Ой. Һәм рәхмәт әйтәсебез килә инде шушы Добровидение фестиваленә безне шундый зурлап безне күтәреп алган өчен. Безнең шушы Зәңгәршәл спектакленең 100 еллыгына шундый матур зур бүләк булды. Нәрсә бүләк иттеләр? Әйтмим әле менә. Соңрак белербез. Димәк, театрыбызның җиңүе белән сез аны алып кайттыгыз. Рәхмәт, афәрин. Рәхмәт. Майда безнең тагын инде зур вакыйга ел сайын була торган, инде бездән генә башланган түгел, бик күп еллар элек башланган. Ул май бит инде чистарну, өмәләр вакыты, кар тулысынча эреп биткән чак, тормышның яңарган, бөтен дөнья яшеллеккә, чәчәкләргә күмелгән чор. Ләкин инде аның теге табигатьнең чистарынган кебек пычрагы да кала шул. Пычракларын җиштүр өмәләр дигән әйбер без һәр вакыт мәрхүмнәребезгә зиярат кылабыз. Bütün коллектив белән инде аларның күбесе иске татар бистәсе зиратында, мөселман зиратында җирләнгән. Һәм шул ук вакытта без ясап зират кылганда, каберлекләрне чистартканда, шул бер баруда хәтта Наилә Гәрәевага, мәрхүмәбез, бөек актрисаларыбызның берсе, таш ачу тантанасы да булып узды. Һәм әйдәгез әле тагын репетицияларга да күчик. Менә Гадилгә шундый сорау бирәм. Хәзер театрда нинди репетициялар бара, нинди спектакльләргә? Хәзер безнең яңа премьерный спектакльләргә әзерлек бара. Гади Такташ спектакле һәм Туган Батыр. Бу сезон белән инде без Туган Батырны бетерәбез. Ябылырга барамын инде. Ябылырга бара. Июнь бездә Алла берсә. Июльнең кичкенә генә анда 5 көне. 5 көне әле Такташ инде безнең сезонны башлап җибәрәчәк. Киләсе сезонга. Әле безнең июньдә Нәүрүз бар, анда нәрсә генә юк. Әле аның турында Әле бар сөйләшәбез. икән күрәселәр, рәхәттә үләселәр. Мин моны әйттем, әйме? Уйлаган гына әйме? Безне озакламый. Нәрсә көне? Кемнәр көне? Балалар көне бит. Балаларны яклау саклау. Менә балачак дигәндән иң истә калган хатирә. Иң истә калган хатирә. Райхан. Менә ул балачак диюгә шундук менә күз алдына килә. Белмим мин әле һаман балачактан чыкмаган. Мин әйтә алам. Әйе. Сыерларны югалтып кайткач, 3 сыер иде, ул да әти чыбыркы белән кыйнады. Алла Ходаем. Балачак хатирәсе. Минем балачак дигәндә, әти, әни дигәндә, башта ничәптер менә әтинең бензовозы, әти совхозда эшлидер. Бензовозда әти белән йөридер. Шул машинада йөрү менә мин башка ничәптер килеп ләгә. Син театрдан чыкмагансыңдыр инде, балалар спектакль карагансыңдыр. Син йөртәләр име үзләр белән эшкә? Менә йөртмәгән чаклар. Мин гел йөри идем театрга. Шушында мин бит инде кичкенә чаклар. Йөрергә өйрәндем диген. Әйе, иң
яраткан спектаклем ул балалар спектакле түгел. Бәттәш. Ул Кара Шикмән спектакле, гафу Син ул вакытта бала идең не? Әйе, мин анда кичкенә идем әле, мин аны менә шулай карыйдым. Ул бик Кара Шикмән дип. 2002 елда чыккан, син 5 яшьтә карый башлагансың бит. Мин аны гел карадым. Беткәнче, үлгәнче мин аны хәзер дә карыйм. Димәк, син мин сарыкны да хәтерлисең буни? Конечно, хәтерләйм. Сез анда менә шулай торып сикереп төшә идегез җиргә. Менә Да син- парикларыгыз сезнең вообще. Менә син. Әйе. Гомумән, балачак дигәндән менә инсаният труппасы бар бит, әйме? Ул инде өлкәннәр өчен Ие. аерым. Балачак труппалары да булсын иде. Һәм нәрсә генә дисәк тә, балачак бит ул төрле кешедә төрлечә. Мәсәлән, сугыш елындагы балачакны менә искә төшереп карасак, әйме? Без аны аңлый да алмыйбыз. Менә Бөек Ватан сугышы аны әсәрләрдә ул шул 41 ел балалары гына алыйкмы, башка әсәрләрне алыйкмы? Хәзерге чорда да актуаль тема бу. Һәр кешенең бит балачагы төрле. Гасыр башындагы балачакны алыйк, мәсәлән, әйме? Анда беренче бөтен дөнья сугышы, революция, ашлык еллары, Галимҗан Ибраһимның әдәмнәре ни тураймы? Төрле кешедә балачак ул төрлечә, ләкин бөтен балаларның да ул балачак бәхетле булсын дип телибез. Һәм без бүген кунакка шушы балалар белән эшли торган безнең Апуш Татар балалар театры студиясының директоры Алия Фәйзрахманованы кунакка Ул чакырдык. инде Апушка йөрүче балаларын да бәхетле итәргә тырыша. Һәм әлеге Апушка йөреп спектакль чыгарырга килгән нәни тамашачыларын да бәхетле итәргә тырышучы кунагыбыз. Ниһаять көтеп алган вакытта әйткән кунагыбыз килеп җитте. Бездә кунакта Казан шәһәренең Татар Апуш балалар театр студиясе җитәкчесе Алия Фәйзрахманова. Алия, сәлам, хош килдең. Исәнмесез. Якынлашып килүче бәйрәм белән без инде ни өчен чакырганны аңлыйсың, чөнки алдан кисәтеп куйдык. 1 июнь балаларны саклау һәм яклау көне уңайыннан Апуш Татар балалар театр студиясе турында сөйләшергә. Мин Апуш турында сөйләшергә һәрвакытта шат. Апуш балалар ничек дидегез әле? Апуш Татар балалар театр театр студиясе. студиясе. Менә шушы студияның төп эше нидә? Ул күбрәк телне саклаудамы, яки балаларга менә ниндидер шундый тәрбия бирүдәме шуның турында? Профессиональ артистларны Ие. инде балачактан ук, бакчадан ук, мәктәптән ук үстерүдәме, яки бөтенседәме? Или сразу бебен табып бирегәме татарга. Төп инде кагаз буенча әйтсәк, безнең максат ул театр юлы белән, әдәбият, татар әдәбияты юлы белән балаларда театр сәнгате аша татар теленә якынайту, татар телен популярлаштыру дигән сүздә тора анда. Инде киңәйтеп алсак, менә бу Бу димәк рәсми өлеш, әйме? Аның Рәсми бөтен өлеш, үзенең әйе, указы, приказы, уставы бар димәк. Устав бар, мин бит директор, апа, шуңа күрә мин теге устав дигән әйберләрне дә беләм әле. Безнең уставта ул иҗат аша балаларны татар теленә популярлаштыру. Балалар, яшүсмерләр, бүгенге көндә инде бит инде яшүсмерләр балалар гына түгел, нәниләр дә бар. Һәм инде тагын да киңәйтеп, мин үземнең шәхси мөнәсәбәтемдә әйтәм, бу үзеңнең татарлыгыңны кабул итү. Бүгенге көндә татарлыгыңны кабул итү. Шулай ук максатлар арасында бик күп кенә балалар бит инде алар күп төрле, менә шахмат түгәрәгенә шахматистлар барган кебек, име? Мәсәлән, спортчылар футболга баралар. Менә театралларның иҗатчы, биюче генә түгел, җырчы гына да түгел. Менә ничектер шулай булды, менә бездә генә шулай, мин гел сөйлим инде. Җырчылар бик күп, бездә бөтен кеше җырлый, бии, Аллага шөкер. Афәрин. Менә белән 100%, 200% риза. Татар балалар театр, хәтта рус театр студияләрендә мин менә үзем өчен мәсәлән, барып карар идем дигән менә шундый балалар студияларын мин белеп бетерми идем. Шуңа күрә ниндидер менә шундый үзенчәлекле, тирәнтен шөгыльләнә торган ниндидер студиялар булуын мин бик теләдем. Казаныбызда, Татарстанда дип әйтик. Алар Чаллыда бар. Менә мәсәлән, мастеровойлар, андый студиялар бар. Бәлки Театр үзе оештырган инде. Әйе, театрлар үзе Бездә дә ул бар иде. театрлар әһел берлегендә эшләп башланып карады, ләкин аның язмышы төрле булды. Сезгә дә кушылдылар андагы балалар. Ләкин алайса Шишмә башына әйләнеп кайдык. Нәрсәдән һәм кемнән барлыкка килде бу идея? Бу бит инде 1 ел гына түгел. Ялгышмасам, ничәнче ел эшли инде? 4 ел булды быел. 5 елга керәбез. Әйе. Һәм менә сүземне теге сүземне генә дә йомгаклап инде
Ансын онытып та җибәрдем. Шалда бар иде. Шалыда бар иде һәм менә шушы балалар үзләренә мөхит табулары бүгенге заманда бик мөһим. Мәктәптә, мәсәлән, менә мәсәлән, апушка килгән балалар бик еш кына әйтәләр, менә монда үзеңә тиңдәш бер дулкында булган иптәшләр табалар алар бер-берсенә. Һәм гади генә сүзләр белән әйтсәк, оялмыйча, рәхәтләнеп, жүләр сата торган тиңдәшләр үзеңә. Монда сине иркенәергә, чын артистларча, жүләр сатырга, иркенәергә, тәнеңне хаталар ясарга курыкмаска. Менә шундый ничек дип әйтим инде, үз-үзеңнең дөньяңны ачу һәм үз-үзеңне табу, эзләнү, үз-үзеңне таба торган урын. Апуш иҗади балалар өчен. Артистлар үстерү максаты юк, тик менә тагын бер максат алдым әле мин үзем өчен. Алмадым, менә ачыкладым дип әйтик инде. Бу без тагын татар театрлары өчен тамашачы үстерәбез. Бу да бик мөһим. Татар телендә тәрҗемәсез, колакчыннарсыз Димәк, сезнең спектакльләрне тәрҗемә юк һәм аларны бары тик татарча аңлаган кеше генә карый ала дигән Безнең сүз. спектакльләрне Апушныкын юк. Безнең спектакльдә тәрҗемә дә бар. Юк, минем бу сүзем киләчәктә зур театрга килеп карый торган тамашачы. Менә күз алдыма китерәсезме, безнең балалар үсте. Менә минем безнең шәкертләр арасында инде менә сезнең барыгызны да әле бик күп яшьләрне дә белә торган, спектакльгә 4 тапкыр килә торган 15, 16, 17 яшьлек балалар бар. Елап карый торган. Егетләр арасында. Егетләр арасында спектакльне ихлас күңелләре белән. Эшләттегез ул егетләрне. Алар карыйлар, тыңлыйлар, тышкы куыгын гына карамыйлар спектакльнең, әйеме? Бию, җыр, хоп, ут кабынды, костюмнар алышынды, андыйга гына теге андый алымнарга гына җигелеп бара торган тамашачы түгел, менә ул тамашачыны тәрбияләүдә минем өчен, мәсәлән, һәм тагын бер әйбер бик зур мөһим максат миңа калса, алар инде шәхесләр булып, кемдер журналист буламы, кемдер татар теле укытучысы булдырырмы, кемдер артист булуга укып, анарсын тагын безнең студияга кушылырмы, ниндидер менә бөтенләй башка һөнәр сайлармы? Нинди генә, тик ул татар шәхесе булачак. Ул һичшиксез татар шәхесе булачак. Бу мөһимрәктер дә, бәлки. Һәм сүз башы менә шул оешуга. Демәк, менә шушы максатлар уйланып, кем тарафыннан ничек башланып китте бу эш? Бу синең инициативаң, син җөрдеңме? Монда юк, тегендә бар, ник бездә юк? Бу әйдә ясыйк. Кемгә бардың? Моңа бит инде барып сиңа үзең генә түгел, кемдер ярдәм итеп җибәрүче булмаса, оештыру бик кыен булыр иде. Әлбәттә. Мин үзем бит инде театр актрисасы, 15 ел театрда эшләгәннән соң, ниндер менә талып, уйланганнан соң, ничектер менә тормыш шулай китереп чыгарды, мин балалар янына килеп чыктым. Әйме, үземнең балаларым янына килдем дә мәктәпкә кергәндә, һәм шуннан менә кинәттән генә шушы дулкын белән нәтиҗәләр, җиңүләр һәм менә шушы балалар дөньясы мине бик нык алып китте. Һәм менә шунда карый башладым мин кая барып татар, гомумән балалар театрларын каян карап була икән? Балалар өчен уйный торган зурлар театры түгел. Балалар уйный торган нинди театрлар бар икән дип карый башладым. Юк бит бу. Бер әкият курчак театры алаймы? Анда да бит зурлар уйный. Балалар өчен уйнаудан да үтемлерәк әйбер юк. Шуңа күрә һәм бер тапкыр менә шулай туры килде. Без самолетта Резида Салахов белән очраштык та, әйеме? Һәм менә ничектер шулай сөйләштек, без бит аны белән бер әти балалары дип әйтик инде, бер остазда, бер мастерда укыдык. Димәк, күктә булганда якынрак ишетә димәк, якынрак. Бәлки, аман стрында ойламаган идем әле. Һәм ул әйтте, нигә син ул вакытта Гүзәл Рәмзилә Сәгыйтова мэрияга килгән беренче елы иде. Һәм ул әйтте, нигә Гүзәл Рәмзиләгә бармыйсың, ул менә хәзер шундый проектлар, ниләр белән гел ачык ди. Ничектер шулай шул дип уйладым да, мин үземдә инде әле генә Кәриев театрыннан киттем. Белмим, әзрәк кенә кыерсыну да булгандырмы. Һәм ноябрь айында мин аңа ишек шакып кердем дә, менә шулай татар театры. Әле сез Гүзәл белән бергә Кәриевтә дә эшләп өлгердегез? Юк,
Мин аны белән Ләкмәтме юк, буларак? юк, юк, юк. Ул директор булганчы, как раз менә ул сентябрьдә килде, мин Сен майда киттең, театрдан ул килде. киттем. Мин майда киттем театрдан. Һәм менә шулай, әйдәгез, мин зурдан кубып, әйдәгез татар балалар театры булдырабыз дип, Санкт-Петербургта театр юного актера дип атала бугай, андый бер театр бар. Андый театр бар. Һәм алар бар. Мәскәүдә дә бар инде әлбәттә. Прям профессиональ. Анда балалар үзләре реквизитлар ясыйлар, үзләренә костюмнарын, бөтенсен дә үз куллары белән ясыйлар. Аларга һөнәр, артист һөнәреннән тыш тагын башка һөнәрләр дә өйрәтәләр. Мин әйтәм, безнең Татарстан, Татарстанда безнең бит мөмкинлекләр күп, мин әйтәм, без бит молодец халык. Әйдәгез булдырыйк, Алия, мин сөйләштем. Аның үзенең дә хыялы булган икән, Кариф театрында шундый студия булдыру. Әйткәнегезчә инде при театре дип әйтик. При театре, театр каршында булдыра торган. Ничектер бәлки ул вакытта сәгате килеп җитмәгән булгандырмы? Һәм менә ул шул вакытта проектыңны күрсәт, яз, мин аңа җиткердем. Һәм менә ноябрьдә кергәннән 26 февральдә, ничә ай була инде, декабрь, январь, 2 айдан соң, ул бөтенесен дә кабул итеп бетереп, беренче кастинг булды. Шо ярым икән. Январьнан. Февральдә кастинг булды беренче, 2 көн кастинг булды. Ул кастингка бөтен Казаннан да, Татарстаннан да балалар килде. Без 30 бала сайлап алдык. Шаукымы булдымы менә? Күп җыелдымы? Бик күп. Бик талантлы балалар килде. Дөресен генә әйткәндә, ул вакыттагы кастингны андый кастинглар инде хәзер әкренләп студиялар күбәйгәч, балалар да тегеннән-моннан ул вакытта менә теге сливки дип әйтик, каймагы бөтен Татарстаннан җыелып килгән кебек. Демәк, 5 ел элек, февраль 26-сында, 5 елга башлаган, 5 ел була. Демәк, бу беренче студияга беренче 30 бала дигән сүз. Шул вакытта 30 бала җыелды. Һәм менә ул вакытта без проект буларак эшләп киттек. Абуш Татар балалар театр студиясы проекты. Февраль ахырында 30 бала җыелды. Һәм инде менә әкренләп кенә тренинглар аша 4 остаз белән эшли башладык. Кемнәр алар? Ул Беренче вакытта остазлар. Резда Саляхова, әлбәттә инде ул монда табигый рәвештә эләкте. Сәхнә теле остазы. Мин бөтен җирдә әйтәм инде. Мин горурланып та әйтәм, минемчә Резда үз эшенең иң осталарының остазы. Ул бик түземле, ул бик җаваплы һәм ул бик эшкә эш дип, ниндер икенче эш дип тә карамый, каядыр барып килә торган гына эш дип тә карамый. Ул бик эшен төпле итеп эшли һәм балаларга бөтен җаны белән керә. Һәм аның менә 2 сәгать вакытым бар, шуңа килдем дә киттем, алай итеп кенә түгел, до результаты, нәтиҗәгә хәтле эшли. Ул тел өстендә эшләгәндә дә бик мөһим. Һәм без 6 июньдә беренче премьерабызны күрсәттек. Менә санап карагыз, бер кайчанда театрга аяк атламаган, күрмәгәндә балалар дип әйтик инде, 30 бала белән без Апушның тылсымлы тешләре Равил Бохараевның Мөдәррис Галәмов тәрҗемәсе белән ул вакытта инде бу әле беренче тапкыр мондый эш эшләнде. Махсус көйләр язылды, махсус костюмнар тегелде, декорациялар ясалды, бөтен контент, видео контент, аудио контент барысы да махсус шушы спектакль өчен. Һәм безнең ул спектакльдә бөтен безнең җитәкчеләребез Илсур Раисович, Марат Готович күп иде инде алар. Мин бик дулкынлана идем, шуңа күрә дөресен генә әйткәндә анда кунакларның исемлеген дә карамадым мин. Алар кабул иттеләр һәм әйттеләр, бу дәвам итәргә тиеш һәм бу бөтен Казан буенча таралырга тиеш диделәр. Демәк, хәзер менә шул беренче студия 30 баладан торган студия бүгенге көндәге күләме. Санын санасак 300 бала. Субханалла, ничә студия? 6. Алар кайда урнашкан? Әйтеп Менә китүдә берсе Сәйдәш мәдәният үзәгендә бит инде беренчесе. Шуннан соң ачылды Ленин мәдәният йортында, Чулпан мәдәният үзәгендә. Шуннан соң Мәскәүский дип сөйләшәбез инде без аны, Московскийда. Московский. Иң соңгысы ДК Саид Галеева Дәрвишләр бистәсендә. Анда да бар хәтта. Бар.
бар. Бу инде без Казанның теге ягына таба. Әйе. Һәм нәниләр. Нәниләр бүгенге көндә Бу балалар бакчасы майында. Әйе. 4 яшьтән алып 8 яшькәчә балалар. Чөнки апушка без 9 яшьтән алабыз. Менә шуңа күрә шундый апуш нәниләр мәктәбе дип атала ансы. Хәтта аларның да инде үз спектакльләрен чыгардылар. Аларның да тызбыз бүгенге көндә 14 спектакль. Субханалла. Менә башлаганда нинди дә булса кыенлыклар булдымы? Булмас бу дип уйлаган чаклар. Кеттинде я. Дисең. Беләсезме, башлаганда киресенчә юк иде. Башлаганда бар да булыр кебек, бар да Энтузиазм көчле булган инде. бик нык көчле һәм барыбер без бит проект идек. Проект булганда барыбер финанслау да башка төрле иде, әйме? Син аның алдында, аның үзенең кыенлыклары бар иде. Чөнки мин бит үзем генә идем, менә бөтен ягында карый торган. Әйме, мин нинди генә әйберләр белмәдем. Тендер, аукцион. Күз алдыгызга китерәсезме? Мин артист. Рәсми яктан сиңа күпме яңалык ачылган. Менә мин бер кайчан да онытмаячакмын, 7 декабрь көне мин менә булай итеп утырдым да. Мин әйтмим инде сезгә нинди сумма иде, әйме, 1 еллык бөтен остазлар, бөтен спектакльнең суммасы, бөтен суммасы, менә шуны нигә куялар да тендерга, аукционга дип әйтегәндә, әйме, һәм син шул спектакльне 1 еллык зарплата ул бөтен кешенең, әйме, һәм шуны мин хәтта белмидер инде ничек итеп уза ул. Кем инде кая без элегрәк барадыр, якта бухгалтериягә кол куясың да зарплатаңны алып китәсең. Әле минем заманда шулай иде, карчыга күчмидер. Менә шуннан тыш мин акчаның ничек итеп йөргәнен гомумән белмидерем ул эшләрнең. Һәм менә шулай ваш аукцион выиграли кто-то там из Краснодара. Ваши деньги уходят в Краснодар. Юк, вообще кызык түгел. Юк, аңлый мин абсурдның дәрәҗәсенә көләм. Менә мине шул вакытта мин калтыранып, мин гаиләм килделәр дә, минем ул вакыттагы кичерешләрем. Мин белмим, нишләргә безгә хәзер, мин белмим. Минем бөтен дөньям менә булай кып-кызыл. И ничектер шулай менә шулай булды, әйме? Бәлки шул вакытта махсус шулай итеп ташлыйлардыр кешеләрне, әйме? Как котенка вот, әйме? Менә выплывет, не выплывет дигән. Әйе, йөзәргә өйрәнер дип, әйме? Һәм мин менә ул кешеләр белән элемтәгә кереп, миңа менә барысында үзем ирәндем, җиңеп, менә кыенлыклар, иң зур кыенлыклар шулар булды. Ну, аңлата башласам, һәр безгә бер эфир җитмәячәк бу. Өстен генә әйтә башласаң, алар менә шуны җиңгәннәр дә һәм алар проект буенча спектакль куярга тиешләр. Һәм мин киттем. Безнең шартлар мондай, шундый, 7 җыр, 46 бала, унисонга җырларга тиеш, 70 тавыш, алар хорошо, а вы нам можете как-то помочь, Алия, там тегеләй булай. Мы ничем не можем вам помочь, если только ничектер шундый, миндә әзрәк кенә политик, директор, әллә нәрсәләр менә шулай итеп әкренләп кенә. Бит минем җилкәм артында остазлар, балалар, бөтен Казан җитәкчелеге һәм алар берничә менә кушыла да алмыйлар бу хәлгә. Монда шуннан да ничектер менә мин үзем бу әйберне русча әйтсәк вырулить должна. Бик күп әйберләр, бик күп уздык без. Менә 2 ел дәверендә біз проект буларак Апшын тылсымлы төшләре, Бугалисинә, Кештүк, Мәкәрҗә инде учреждение булгач чыкты бугай. Шуларны эшли. Кыенлыклар дигәннән, әйеме, менә кыенлык, төп кыенлыклар шулар булды башында. Һәм балалар тарафыннан, әти-әниләр тарафыннан бер нинди дә кыенлыклар юк иде, чөнки иң зур плюсы бар, Апуш бит ул бушлай. Бөтен кеше монда балалар өчен, әти-әниләр өчен, алар барысы да бушлай тәрбияләнә, бушлай укый, костюмга акча куймый, фестивальгә бушка бара, бушка кайта. Менә шулай. Җиңү яулый. Җиңү яулый. Әйе, җиңүләргә күчик. Әйе, менә шул Апушның тылсымлы төшләре безнең иң беренче булып Татарстаныбызга мактанып әйтим инде. Әлбәттә кирәк. Әйе. Юкка чакырмадык бит. Әйе. 4 ел буе катнашкан булган, ялгышмасам, республика менә шул Идел буе театрлар фестивалендә балалар театрлары һәм без мин көтмәгән идем, менә һәм шулай. Анда шундый кызык система, Евровидение кебек дип әйтик инде, әйме. Бөтен кеше утырып тавыш бирә. Прям ниде эфирда. Һәм
Аха. Димәк, Башкортстан анда теге. рус телле һәм башка милләт вәкилләре дә катнаша торган фестиваль бу. Яки татар фестивале гына. Юк, нинди татар фестивале булсын Шуңа инде. ачыклыйбыз бит. Татар театры, балалар театры, гомумән үз телендә уйнаган балалар театрлары юк. Минем әлеге әрмән театры гына күрдем мин, анысын Петербургта күрдем. Әрмән театры. Әйтәләр инде менә шуннан без Ижевскийга бик яшь йөри башладык һәм менә бу әйбер миндә яши башлады. Нигә ул үз телендә уйнаган балалар театрлары? Менә бу минем инде киләсе идеям, менә шушыны без бик нык үстерәсебез Бу килә. әфәт хәтта бер нәрсә дип әйтергә кирәк. Дәүләт театрларына да кагыла. Күп театрлар инде балалар өчен әкиятләрне рус телендә уйный башлады. Үз телендә эшләгән милли театрларда хәтта. Менә 14 спектакль дидегез. Гомумән репертуарга килгәндә ничек сайлана пьесалар? Сез нинди әйберләргә таянып сайлыйсыз? Безнең төп шарт балаларны уйнарга тиеш. Менә әгәр дә инде анда бер әби, апа, абый, әни, әтиләр булгалый, аларны без инде яшь уйнатмыйбыз. Мәсәлән, беренчедән, ни өчен баланы уйнарга тиеш? Димәк, анда бала проблемасы булачак. Бала проблемасын, әйме? Ул бит олылардагы проблема, олылардагы ситуациялар, вакыйгалар балаларга хас әйбер түгел. Шуңа күрә, менә төп шарт бала яшен, үз яшен уйнарга тиеш, плюс-минус дип әйтик инде. Икенчесе, ул бар тик татар, бу инде безнең проектның һәм җитәкчеләр куйган шартның берсе иде. Без бар тик татар әсәрләренә генә нигезләнергә тиеш. Проза буламы, шигърияткә нигезләнәбезме, драматургия алабызмы? Яңаны яздырасызмы? Монсы инде бездә яңа баскыч булды һәм бердән бер генә. Менә мин инде зинахар өчен куйык инде дип бик нык үтенгәчтән бозны өреткән йөрәк дигән спектакль, ул Снежная королева. Шварцның Снежная королева. Кай белән йөрде инде. Кай белән йөрде. Көзгә таныш булган. Без аны бозны өреткән йөрәк дип. Чөнки менә анда персонажлар, менә Шварцларда, ниләрдә, менә ул бездә алай ук юк әле ул андый. Бу бит профессиональ дәрәҗәгә күтәрелү дигән сүз. Чөнки профессиональ труппа ул үзенең драматургиясендә рус классикасы булсын, чит ил классикасы булсын да бөтенесендә уйный белергә тиеш. Анда характерлар һәм менә шундый острый дип әйтик инде ситуациялар, ничек телләре, аларның менә ул балалар теле әлеге андый драматургия бик үк юк. Мин бик куркам инде, менә үпкәләмәсеннәр, язучылар. Ләкин менә мәсәлән Шварц кебек, братья Грим кебек, менә шулай итеп балалар өчен менә шулай итеп яза белгән, әлегә без куябыз бит инде, без алар белән бергәләшеп язабыз. Менә үзем белән шушы дәврдә Гөлүсә Батталова, Резда Гыбаева, Шамил абый Фәрхетдинов. Менә алар барыбер әкият формасында иделәр, Ә бит бала белән бала социаль проблемаларны сөйләшкәндә ул башка төрле. Шуңа күрә, шуның бер нидер дәврдә алмашуар, яшьләр һәм менә төгәл формулировкасын хәтерләмим, драматургия бәйгесе дә барлыкка килде. Бу шулай Казан мэриясе проекты, әйтергә кирәк инде. Апуш Татар балалар театр студиясе, бу Казан мэриясе проекты һәм аның башлангычында әлбәттә Илсур Раисович Метшин, Гүзәл Рамзиловна Сәгыйтова һәм аннан соң гына инде безләр, сезләр һәм башкалар. Нигезе Алия Фәйзрахмановна. Юк, мин бары тик теләк белдереп хыялланучы. Сайлап алу этабына килгәндә 300 бала дидең. Ел сайын балалар сайланамы димәк? Һәм килергә теләүчеләр артканнан артамы яки инде менә шул алынган балалар белән генә эш барамы? Юк, алынган балалар белән генә эш бармый, чөнки күбесе менә хәзер быел 4 ел уздаймы. Мәсәлән, Сәйдәштә теге юлы җыелган балалар чыгып бетә. Алар шин дәрәҗәсендә безнең хәтта быел Бу беренче чыгарылышмы? Беренче чыгарылыш, беренче еллары миңа бик авыр булды. Бик авыр булды аларны үземнән җибәрергә. Күңелләр бик нечкәрде һәм ниндер бик зур бушлык барлыкка килде. Аллага шөкер, мин менә Бәйләнәсең бит бер-береңә шул хәлек. һәм бүтән башкалар булмас кебек тойыла иде. Башка мондыйлар булмас кебек иде. Һәм
бик ауыр иде. Син тәрбияләдең, үстердең, менә алар шәп, алар ишетәләр, алар күрәләр, алар хезмәт итәргә коллективка әйләнделәр. Алар үзләре артыннан костюмнарын җыялар, реквизитларын җыялар, бит нәрсәне кайгырталар, бит нәрсәне булдыралар, тәртипле, итәгатьле, әйме, сөйлиләр. Һәм Чыгып китә. чыгып китәләр. Тагын аңлыйсың, ул бик тиз. 3 ел. Сөйләшү бармы менә шушыл түгәрәкләрдән һәм спектакль кую репетицияларыннан башка ул балалар белән әңгәмә кору бармы менә тормыш турында, профессия турында һәм Әлбәттә. кая барабыз, нишлибез диләр алар. Ой, бу бик Чөнки без авыр. инде башында ук сөйләштек, кем булыр алар, бәлки артист Әйе. булырлар, булмаслармы, бүтән һөнәр сайларлармы, менә шул темага сөйләшкән, менә чыгып китә бит Сөйләшәбез. инде ул. Хәер, димәк ул театр тормышыннан аерылган дигән сүз булып чыга бит, кайсыдыр дәрәҗәдә барыбер. Репетициягә йөрми инде ул, андый мөмкинлек булмый аның әлегә, чөнки әле ул мәктәпне бетермәгән, театр училищесына кермәгән мәсәлән. Шулай булып чыга бит. Аңлавымча, синең соравың бушлык Әйе, калып. менә шул сөйләшүдә нәрсә диләр алар? Калып, мәсәлән, менә ике төрле мизгелләр барлыкка килә. Мәсәлән, булар спектакль чыгара, Фәрия, Сәлә Осман, мин сайладым, мин артист булам, всё. Әйтәм, тукта әле, достым. Сиңа монда килеп, мин бик кырыс һәм турысын бәрәм, һәм балаларга матур итеп кенә теге канатларын сындырмыйча, мин әйтәм, тамаша залында күбе очракта синең әниең, әбиең, апаларың, алар син ничек уйнасаң да, син тик шунарсың, мин буларга бик Син аларга номер 1 барыбер. Әйе, номер 1, әйбәт, һәм алар шушы укымнан үзләрен булдырам дип, һәм театрның бар тик шушы ниләрен генә күрә башлар. Шунарсың акрынлап, әйдәл тукта, мин әйтәм, тагын 1-2 ел уйлап битрик. Һәм аны, Аллаһка шөкер, шуннан керде безнең спектакльләрне еш уйный торган мизгелләр, һәм алар әзрәк шушы процесстан утлар куеп, нитеп, эләгә, алар 6 сәгать утыралар репетицияларда, нитәләр, оралар, аның роле дә юк, тегесе дә юк, монысы да юк. Алар аңлыйлар. Әйтәм, һәм бу артист эше. Менә бу, мин әйтәм, театр. Артист тормышы. Менә бу театр, мин әйтәм. Бу кирәк иде аларга. Бу аларга кирәк иде, һәм күп очракта аннарсың әле шундай бер барлыкка килде. Всё, мин театр артист булам, мин кинода төшәм, теге, бу мин әйтәм, тукта. Бу ике әйбер. Театр һәм кино. Әйе. Син аңларга тиеш, бу Ике төрле дисциплина. Ике төрле дисциплина. Беренчедән, һәм әле сине кайда булай иттереп көтеп торалар. Менә и санап күрсәтәм. Менә тегендә 30 кеше чыга, монда 30 кеше чыга. Давайте теперь почитаем, театрда ничә кеше эшли, ничә кешене. Шуннан булай, мен әйтәм. Син ничә кешене артистны беләсең, театрда сине. Булай дип анарсаң. Ярар. Киттем мин математика. математикага. Шуннан әкренләп кенә тик инде менә бик нык мин күрәм барыбер. Арасында шундыйлар бар име. Сыкланам аларга. Кыяфәт. Сафтатарча әйткәндә самородоклар. Самородок, Әле беләсеңме? белеме дә юк микәннән бер караганда. Әйе. Хәтта әйтмим инде ул җегетне, һәр укырга керде, сәхнәдә басып торганда, ул даже менә артистларга да име үзенчә карый ул. Менә бөтен карый, син күрәсең, аңа артист буларга кирәк. Ну, конечно, летящий. Театральныйга укырга керде. Керде. Аллаһка шөкер, керде. Әнисе инде мискин нишлек Алия Госман, мен әйтәм, сезгә сезнең максатыгыз нәрсә? Мин әйтәм, сразу белегез. Ул мин әйтәм, дисциплинасын булдырмаса, хезмәт итәргә өйрәтмәсә, телен бик салларга кирәк, телен начаррак иде. Казан балаларының телләре айырыла. Әйе, менә минем кебегрәк. Авылдан килгән, менә мәсәлән театр училищесында анда авылдан килгән балалар укый. Мин барыбер күрәм, аларның телләре прям шатырдап тора. Казанныкылар барыбер алар нирәк сирәкләре. Һәм менә андыйларга инде аларга да әле киләм, чакыралар. Мин әйтәм, син бүгенге мизгелне онытма, мин әйтәм, син һәр вакыт шулай итеп шундый мөнәсәбәт булырга тиешсең. Һәр спектакльгә бүген генә түгел, премьерада түгел, һәр вакытта син шушындый мөнәсәбәт, шушы секундыңны онытмаска тиешсең. Гел шушындый борын белән уйнарга тиешсең дип өйрәтәм инде аларга һаман килеп. Һәм менә сөйләшүләр турында, әйме? Сөйләшәбез. Алар безнең бер егет 9дан соң китеп барды техникумга, әйме?
Һәм техникумга китеп барды да, ниндидер инде профессиональ техникумга китеп барды да, югалган шуң хәтле потерянный дип әйтегән дейме? Бармый ди әле Ясман, әнисе дә белмибез ди нишләргә ди, вообще ну үзенә урын таба алмый бу. И мин әйтәм, Чөнки мөхиттән айырылган. вообще Бөтенләй башка мөхиттә. И мин күрәм, бу бик эмоциональ егет иде ул безнең, бик тәртипле, итәгатьле, шундый теге ичке дөньясы менән нечкә була бит, шундый нечкә эмоциональ. Мин әйтәм, юк, китәргә кирәк, мин әйтәм. 11-не укы, син акыллы егет, мин әйтәм. Син акыллы егет булдырасың. Гомумән мин бөтен кешегә дә әйтәм, 11-не укыгыз дим. 11-не укыган егетләр, кызларны вообще асыл затлар дип саныйм. Үзем мәсәлән, чөнки 9-ны җиңел юл белән китәргә җыенган, чөнки еге ул ниндидер, менә ниндидер трамплин кебек, әйме? Син әгәр дә ул трамплинны аласың икән, димәк син башка трамплиннарга да әзер. Һәм менә ул егет 11-гә барып җитте, аның башы бөтенләй башкача. Егегә дигәннән аңа бөтенләй мөнәсәбәтне дә үзгәртергә генә кирәк. Ул аның белән Дөрес. куркыталар шул хәтлек. Аннан Дөрес. куркырга кирәк минемчә хакла Без генә шулай уйлый алабыз. Сиңа 15-16 яшь булганда син барбер аны ничектер, син үзең өстендәге ниндидер нине тоясың, менә бу әтияниләр бөтен нәрсә, һәм хәтта безнең соңгы спектакльдә дә без шуның турында бер ни керттек, 13 дигән спектакль куйдык. Без иң соңгы премьераларның берсе 13. Бу Габдулла Тукай иҗатына, аның фактларына, ниләренә башка төрле яшь үсмерләр өчен ул спектакльдә 13 яшь үсмер укый, һәм менә шушы чыгарылыш 13 бала катнашаганда. Чыгарылыштагы 13 бала кая барам мин, нишлим мин? Һәм бу әзрәк кенә вербатим шикеллерәк, ул, ну, һәм гомумән, мин беләсеңме, Апушта иң беренче сүзем нинди иде? Алар киләр дә, балалар, җитди булырга кирәк, җитди. Ну, ничек инде мин алар белән эшли алмыйм бит, инде җитди булмасалар, хахайлап йөреп булмый. Апуш ул балалар дөньясы түгел. Нинди мәгънәдә әйтим? Чөнки анда хезмәт, анда эш, нәтиҗә күрсәтер өчен, һәм ул төз, нәтиҗә булсын өчен төз. Әйбәт. Исеменә дә тегеле. Исеменә дә бәйләник. Ни өчен Апуш? Ничен Апуш? Анда бер сәбәбе бардыр. Тукайга бәйлеме яки Беренчедән бит инде кечкенә булгандан гына. кечкенә, минем өчен, ни өчен Апуш? Ул зур киләчәкле нәни бала. Бик бай ичке дөньялы, ашык. Ул шул Апуш. Менә күз алдына шундый образ. Блиц сораулар. Әйгез. Так, беренче сорау, яраткан әкият персонажы. Апуштанмы? Гомумән. Гомумән. Икесен дә әйт, гомумән дә әйт. Апуштан да әйт алайса. Яраткан әкият персонажы Алмачуардагы Закир. Кечкенә чакта иң яраткан баллы ризык. Кечкенә чактагы булкига май Май жагып һәм өстенә өстенә песок. Кстати, шоколад ашамыйдыр без. Бар еме соң ул. Әле қолдан чыгып китә, именно шул майлы ягы, шикәрле ягы белән җиргә төшәйди бит ул. И миңа бабай шуны 4-кә бүлеп булай итеп бирәдер дә. Нидән яки кемнән курка идегез? Кемнән? Нидән? Нидән яки кемнән? Бала чакта куркты, булай әйтмә. Тижо биргә кирәк икән диме? Монда Блиц блиц булачак. Уйларга вакыт юк. Мин үзем генә калудан курка идем. Ялгыз, ну, ничектер. Үзем генә булырга яратмый идем. Әнине үлеменнән курка идем. Шундай берләрдә. Бала чакта иң яратып уйный торган уен. Уен. Белмим, ничәптер резинка күз алдына килде. Тиз генә булгач бит, әйме? Резинка һәм нигәдер без общежитиедә яшидек. Без менә шулай тизеп куядырык коридорда ниләр, шаналар, шул шаналарга дочки матери индеме. Мин әти буладыр. Кемар яратадыр мин аны. Кем булырга хыяллана идегез? 7 яшымнан артист булырга хыяллана идем. Һәм мин Камал театрына беренче спектакль карарга килгәннән, ул авыл Акба иде. Шул вакыттан мин менә һичшиксез театрны бик яраттым.
бір спектакльні де қалдырмайдырық. Менің хәтті, қарағызалы, бүгін бір қызығай бір сөйлемейме. Йығылып. Менің шырамым бар. Көрінеді, тірсекте. Ол шырамны мен Камал театрының хәліккеге бинасында инде Татарстан урамындағы мен шунан жиберәләр иде. Бар тизрәк қызым, номерок белән ол дип, онда ширатлар бик зур име. Йығылдың. Йығылдым. Ақыру башкыма каннар тулды. Тик мин аны бердә нитмәдем инде менә күпме генә ни дәрәҗәдә күп иде. Мен мәсәлән Казан егетләр мин 4 тапкыр карадым. Шәҗәрәләр, ниләр, бөтен спектакльләрне, бик күп зур спектакльләрне, бөтен артистларны яттан белә идем һәм минем бер нинди дә шигем юк. Мин бар тик театр юлы белән 9 класска таба, бөтен шуңа таба бардым. Һәм тагын бер һөнәр яратадырым. Нигәдер мин мороженое сатырмын дип уйлыйдырым, яки шәшәк сатырмын дип уйлыйдырым. Аны тагын бер сүзе бар инде, шәшәк сатканда әнигә әйткән булганмын, кешеләр миннән рәхәтләнеп матур әйбер алып китсеннәр дип, күңелләре булсын дип, мороженены туйганчы бер мороженое ашар идем дип. Менә. Әгәр балачакка кайтырга мөмкинчелек булса, нинди вакыйгага кире кайтыр идегез? Күңелле? Әйе. Yo, an sözündən tura indi. Bəlkə sən көңілсізге қайтасың келедір. Қайтмас едім дейіл балашық. Yok. Мен туған күннәрем бик. Мин безнең әти миңа 7 яшымда үлеп китте. Һәм миңа менә мин кичкенә бала булдым, бөтен балалар арасында. Һәм шуңа күрә мин шуны сизмәсен өчендермәйме, миңа бик күңелле туган көннәр ясыйлар иде. Ул туган көнне мин бик ярата идем. Шуңа күрә үзем дә гомер буе менә ул туган көнне һәм менә минемчә бу балалар өчен бик мөһим, туган көнне син кадерле, син кирәк, син яратканыбыз дигән хис туа һәм менә чөнки ул бит син туган көнең. Игътибар инде демәк. Ул синең туган көнең. Димәк ул бәйрәм. Син тугансың, ул безнең өчен бәйрәм. Менә шул хис калды миндә. Мин туган көннәрне бик ярата идем. Һәм мәктәптә укырга да бик ярата идем. Мин менә прям шундый бик нык ни була идем, социаль. Бөтен җирдә йөри торган, миңа хәтта әйтәләр, бер ишектән керә, икенче ишектән чыгып китә, кая йөри, бу кая, бөтен уен коралларына йөри идем, бөтен биюгә, нигә, хәтта минем бар ул вакытта беренче гимназиядә, беренче татар гимназиясе иде. И шунда килде видео яздырга, мен монда Курчак театрында бакака тиз генә чыктым да, монда үземнең хореографический туфлилар, монда баян, монда курай. Менә шуңа күрә мин үземнең бала чагымны бөтен мизгелендә яратам. Шуңа күрә хәтта күңелсезләрен дә, күрәсең менә буларын да, ниндиләрен дә мин алай ни белән үкенеч белән, куркыныч әйберләр белән искә төшермим. Шуңа күрә минем өчен миңа мәхәббәт биргән кешеләрне югалту, менә шул минем өчен куркыныч әйбер иде. Так, ничек апушны сойларга эш сәбәп? Ничек сойларга? Әйе. Аңлап Ни бетермәдем. өчен апушны сойлар? Ни өчен? Ни өчен апушны сойларга? Пуш. Әгәр дә син театрны яратасың икән, сәхнәне яратасың икән, әгәр дә хәтта татар телен бик үк яхшы белмәсәң дә, тик театрны яратып, менә апуш спектакльләрен карарга кирәк, һәм үзеңә дуслар, үзеңә иптәшләр ниндер шундый бик гаҗәеп дөнья табырга телисең икән, әгәр дә син үзеңне ялгыз тоясың икән, менә апуш ул бик юмарт дөнья. Анда безнең балалар бик юмарт. Алар кабул итәләр. Алар бөтен кешендә хаталарын не осуждают, ничек була әле? Тәнкыйтьләмиләр. Бездә тәнкыйтьләмәскә өйрәтәбез без беркемне дә. Шуңа күрә, чөнки синдә шундый юк. Без барыбыз да бер төсле. Ни өчен син алайса үзең тәнкыйтьлесең киләмсең? Тәнкыйтьлә. Шуңа күрә менә шундый ачык күңел белән һәм юмартлык дөньясына атлыйсың килсә, иптәшләр табасың килсә, һәм сәхнәгә чыгу инде иң ахыргы басмадыр инде нәтиҗә. Миңа калса менә шуның өчен һәм нәтиҗә буларак татар телен син ныгытачаксың, үзеңнең ана телеңне. Аның турында балалар уйлый белми инде. Бу ни өчен апушны сойларга кирәк? Бәлки әти-әниләр өчен инде җаваптыр. Бу дөнья аркылы балалар татар теленә гадәт булып керә. Татар телендә сөйләшү гадәткә керә.
Апушта. Рәхмәт. Сорауларым бетте. Әлия рәхмәт. Инде бәйрәм рухына килсәк, дөньяда һәрбер бала Апушны күрергә тиеш. Татарстанлыклар бигрәк тә Апушка битараф булмаска, Апушта үзенең кыйбласыннан югалмасын. Менә шул кыйбла дигәннән һәрвакыт безгә инде Марсель Абу Сәлимҗановның сүзе искә төшә. Театрның 90 еллык юбилеенда безнең театрыбыз һәрвакыт үз кыйбласына тугры булган. Ул хәтта Бөек Ватан сугышы елында да эшләгән һәм һәрвакыт бары тик татар телендә генә үзенең спектакльләрен уйнаган дигән сүз. Һәм бүген көндә театрның мәгънәсе ул югалмый, ул кирсенчә киңәйгәннән киңәя генә бара. Һәм сезгә шундый зур хезмәт, ул балалар белән эшләү икеләтә, меңләтә авыррак. Тегез өчен рәхмәт. Казан шәһәренә рәхмәт. Бу Апуш театр татар балалар Апуш театры дип әйтсәң дә Апуш була. театры республика дәрәҗәсендә үссен, Казан эчендә генә калмасын. Ул шулайга таба бара башлады. Районнан да килүчеләр бар, чөнки инде кызыгып, бу бик зур күрсәткечләр. Менә шул трамплин һәрвакыт югарыга, менә шул югарыдан төшмичә, камиллекнең чиге булмыйча эшләргә насыйп булсын. Кунакка килгән өчен рәхмәт. Без кунагыбыз белән саубулашканда, без әле тапшыру белән саубулашмыйбыз. Апушның инде 14 спектакльгә түгел, киләчәктә 5 еллыгында да алар бик күп күбәерләр, чөнки 6 студия һәммәсе спектакль чыгарачак. Инде киләсе елга 20 спектакль булачак, аннан да артып китмәсә. Менә сезгә максатлар, мин сезгә сметада язып бирә алам, мин сезгә кирәксә. Без саубулашабыз берәр теләк белән. Менә Камал FM фикер мәйданы һәм синнән дә бер-ике сүзлек кенә үзеңнең әңгәмәгә йомгак ясап теләк тамашачыларга, чөнки безне бөтен дөньяда театрыбызның интернет шелтәрендә булган бөтен платформаларда карыйлар. Рәхим итегез, башлагыз. Камал FM. Фикер мәйданы. Хаталанырга курыкмагыз һәм бу тормышны юкка уздырмагыз. Камал Сәлам. Җиңме? Бик ерак елдан килгәнсең ахыры. Бүген беләсезме? Эшиктәрдән. Бүген бит ни? Шик сакчылары көне. Разведчиклар. Әсгат абин котлар атмагыз, яме? Менә ул безнең шикләребезне саклый, күкләр, галәмнәр тирәсендә. Шуңа күрә Эльза, әйдә, синең бу атналыкмы? Әйе. Ничек? Җыр бармы? Сакта тора милчигендә басмаган җир калмады. Кайда йөрсәм дә күңелдә Татарстан таңнары. Менә бит афәрин. Нинди мәгънәле җыр? Эльза, рәхим ит сүз сиңа. Атналык гороскоп. Кушкар, бу атнада син үз вакытыңда ял итүнең мөһимлеген тоясың. Кушкар ял итәргә өлгер. Киеренеклек шактый көчле сизеләчәк. Шуңа күрә арып, талып Белмим. эшләргә мөмкин түгел. Даими рәвештә тәнәфесләр яса, эштән соң һәм ял көннәрендә саф һавага өстәлек бир. Йөреп кайтулар энергия белән туландырырга һәм артык йөкне ташларга ярдәм итәчәк. Кушкарлар ял итегез. Шул сезгә. Ирегезне ташлагыз. Теләк. Үгез бызау. Сәламәтлек бу атнада синең көн тәртибең иң мөһим пункты. Сез түгелмесең? Юк, без сөйләлбез. Минем. Беренче чиратта бу мөмкин булганда үзеңне тынычлык белән тәэмин ит. Артык интенсив физик активлардан, шулай ук шоу-шулы компаниялардан кач. Артык сатып алулардан да баш тарту яхшырак. Һәм артык сатып алу куркынычы бар. Акчаны бушка сараф итеп. Акчаныгызны саклап тотыгыз инде Үгез кыскасы. бозаулар- Яки үзегез белән алмагыз. Үгез бозаулар бүтән чакта да акчаны тотырга. Әйе. Игзәкләр. Сезнең өчен яңартуның бик мөһим чоры башлана. Кешеләр тарафыннан игътибар арта, энергия, ышаныч һәм үз тормышыңны үзгәртү теләге барлыкка килә. Хәзер күп нәрсә инициатива һәм чагылышка бәйле булачак. Яңа танышулар, үз-үзеңне таныту проектларны эшләтеп җибәрү һәм тышкы кыяфәтеңдә яки яшәү рәвешендәге теләсә нинди үзгәрешләр өчен бу атна бик яхшы туры килә. Менә бит. Позитив әйбер дә бар икән. Үзгәргез. Әйе. Берсенә ял итәргә кирәк, берсенә акча тотмаска кирәк. Берсенә үзгәрергә. Кысла. Бу атнада үз намусыңа игътибар итәргә кирәк. Ялганларга кирәкми. Югыйсә Ялганлар. син иң якын арада ялган нәтиҗәләрең белән бәрелешү куркынышы бар. Һәм кайнар кул астына эләкмәс өчен һәм артык йөкләнеш булмасын өчен җитәкчелек белән эштә бик еш аралашмаска тырыш. Монсы бөтен кешегә кирәк тә инде. Җитәкчелек белән аралашмагыз, кыслар. Бик еш. Кайнар кул астына эләгәсез.
Арыслан. Атна буена күп аралашу, танышу һәм башкалар киләчәк. Сез алга таба хәрәкәт итүнең, планнар төзүнең һәм аралашу даирәсен киңәйтүнең көчле теләген тоя аласыз. Хәзер бик күп нәрсә кешеләр аша киләчәк. Яңа тәкъдимнәр, файдалы танышулар яки читтән көтелмәгән ярдәм килергә мөмкин. Кыз. Кемгә дә булса ярдәм итәләр икән. Кыз. Хәтерлисезме? Хәтерлисеңме? Атнаның төп фокусы эш, максатлар һәм гамәлгә ашыру. Бу мондый фокусмы? Шундый булса да ярый. Эш. Сез хәзер күп нәрсә сездән тора икәнен сизә аласыз. Җаваплылык арта, вазгыятьне күбрәк контрольдә тоту һәм нәтиҗәләргә ирешү теләге туа. Бу карьера шишерешләре, сөйләшүләр һәм һөнәри үсеш өчен яхшы вакыт. Бу 28-дән 5-нә хәл битәме? Онтмаска кирәкме? Онтмаска кирәк. Кешеләр сезнең эшкә һәм нәтиҗәләргә игътибар итә башлый. Шуңа күрә үзегезне ышанычлырак күрсәтү мөһим. Монда әйтегез. Тагы бер позитив яңалык. Эшләргә эшагыч һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш. Үлчәү. Бу атна сезнең мөмкинлекләрегезне һәм теләкләрегезне арттыру чоры булачак. Яңа белемнәр өстәү, еракка сәяхәт итү, кызыклы кешеләр белән танышу яки хәтта тормышны бөтенләй яңа юнәлешкә буру теләге көчәерергә мөмкин. Хәзерге вакытта үзгәрешләрдән куркуны читкә куеп, фикерләрегезне киңрәк кочаклау мөһим. Бу чор уку өчен дә, сәяхәтләр өчен дә, үзегезне күрсәтү өчен дә, яңа тәҗрибәләр туплау өчен дә бик уңышлы. Үлчәүләр, сезгә иң күбе булды. Колак салыгыз, зинһар. Шаян. Бу атна эмоциональ яктан бай һәм трансформацияга бик бай була. Сезнең интуициягыз арта, тормышыгызны аңларга теләк көчәя. Көчле кичерешләр, хисләр турында сөйләшүләр яки мөнәсәбәтләргә һәм ышанычка яңаша карап уятырлык хәлләр мөмкин. Укчы. Бу атнада сиңа бик кирәк булган ул көчле хәлне син әлбәттә тоярсың. Бу сиңа кичкенә, әмма мөһим эшләрне тиз генә башкарырга булышыр. Мәсәлән, юлларны уйлау яки гаилә эшендәге эшләр. Ял көннәрдә тыныч мөхиттә табигать кочагында булу бик файдалы булыр. Кәҗә мөгез. Белде инде. Әйдә аларны күзү укыйм әле. Кәҗә мөгез, ул мөгезләрегез белән бөтен кешендә сүзәргә дип тулмаган, ләкин инде сүзәсез икән уйлап кына сүзегез, үзегезгә куркыныч тудырган кешеләрне генә әлбәттә башайыру. Кәҗә мөгезләр өчен атна шактый уңышлы һәм нәтиҗәле булыр, ләкин йомгаклауны шимбәгә якын барлыкка киләчәк кайбер дилеммалар бераз бузарга мөмкин. Мөһим позицияләрне яки казанышларны корбан итеп, бик ошамаган сайлау ясарга туры киләчәк. Хәзер кешечә әйтегез әле. Бу нәрсә дип әйтә, иң мөһиме менә сезгә бу атнада, атна ахырына үзегезгә ошамый торган бер сайлау ясарга туры киләчәк. Менә шулай дигән. Ләкин сайлаудан кашыгыз инде, сайларга мөмкинлек булмасын. Ну, туры килеш. Сайларга туры киләчәк киләчәк. дигән. Шуңа күрә әйберне үзгәртә алмасагыз, аңа карашыгызны үзгәртегез дип теге фәлсәфә саталар бит. Рәхмәт. Шул позициягә басыгыз. Су кыяр. Атна сезнең өчен тагын да энергиялерәк, хисләр тулы һәм динамик булачак. Тормыштан ләззәт алырга, актив аралашырга, кызыклы сөйләшергә, үзеңне төрле яклап күрсәтергә һәм сине чынлап та дәртләндергән эшләрне башкарырга теләк артачак. Иҗади көчләрегез, сөйкемлегегез үзәгендә булу теләге көчәя. Бу вакыт романтик мөнәсәбәтләр, яңа танышулар, иҗади проектлар һәм шәхси үсеш өчен бик уңышлы. Балыклар. Атнаның төп юнәлеше эчке халәт, йорт, гаилә һәм эмоциональ баланс. Тынычлык, Сөйләсен. үз-үзеңә игътибар итү теләге артачак. Иминлек һәм эчке терәк хис итү мөһим. Элеккеге эмоциональ темалар яки якыннар белән бәйле сораулар да күтәрелергә мөмкин.
Әлзе рәхмәт, монда мөмкиннәр бик күп, шул мөмкиннәрне инде үзегез сайлагыз, кайсы туры килә, туры килми, кайсы сезгә файдага, кайсы файдага түгел, үзегез сакланыгыз. Көнне бары тик яхшы кәефтән башларга кирәк. Һәм әле театрга да килсәң, анда инде бөтенләй. Син афишаны укырга җыенасың ахры. Кичендә әйбәт булачак. Бүген- Һәм атналык афишаны Афишаны. мин үзем укыйм. Чөнки Гадел укый дигән гел бүген Гадел күп сөйләште, әйдә син Гадел бу сүзне. Атналык афиша. Та-да-да-дам. 29-ы, 30-ы, 31-е 2 тапкыр бугай. Нинди Ялгышмыйсың. спектакль була дип уйлыйсыз сез? Беренче тапкырдан уйлап Нигә соң, нигә язмышлар, тигез Сицитуй. түгел барсына. Кыскача әйткәндә Сицитуй спектакле. Универсаль залда безнең премьера. 29-ы, 30-ы, 31-е 3 көн рәттән, димәк. Тигезсезләр спектакле. Режиссеры Фәрит абый Бикшәнтаев, Фатих Әмирхан. Билетлар юк, Иясез. урыннар Түгел. бар дип әйттеләр. Юк, әле сезнең монда туган көннәрне әйтәсе бар икән. Шулай мин атын Гадел әйтәдер инде. 27-се Илдус абыйныкы булды. Һәм Ирек Ирек Кашаповныкы Кашаповныкы. булды. Ирек Кашаповның 30 май Гүзәл Гөлвердиеваның туган Менә көне. бит. Һәм шуны да әйтеп үтик, 27 майда безнең арабыздан театрда күп еллар эшләп килгән безнең коллегабыз, реквизит цехының мөдире булып, баш мөдире булып эшләгән кадерле Разия апабыз бу дөньядан китеп барды. Урыны җмакта булсын. Урыны җмакта, рухы шат булсын. Без һәр вакытта да мәрхүмнәребезне онытмыйбыз, исәннәребезне дә онытмаган кебек. Нидер моңсу нотада сабылашабыз күпгәм. Ничәтәсең тормышның Әйе. моңсу яклары да була. Әйе. Моңсуланмыйк, нәрсә генә әйтсәк тә тормыш дәвам итә. Киләсе очрашуларга кадәр якынлашып килүче 1 июнь балаларын саклау көне белән дөньяда һәрбер бала әти-әниле, һәрбер әти-әни балалы булып бәхетле тормыш итсеннәр иде. Камал. FM Фикер мәйданы. Ай. Менә.